Сәлем, дуслар! Татар чарт киенлекләрендә сезне мин, Гүзәл Зиядинова, сәлемлим. Җырчылар, артистлар безнең өчен сәхнә бизәге. Күңелебезгә хуш килгәннәрен яратып тыңлыйбыз. Үзләрен сәхнәдән сокланып карыйбыз. Яңа җырларын, клипларын көтеп алабыз. Безгә гади халыкка алар моң бүләк итүче булып санала. Тик алар да бит нәкъ безнең кебек тормыш итә. Сәхнәдән калада аларның башка шөгыльләре, хоббилары бар. Сәхнәдәге иҗатларыннан кала кайсы артисттан нинди эшкә өйрәнеп булыр иде икән? Кем нинди киңәше белән файдалы була ала безгә? Я, дип сөйләп арыйкмы үзләрен? Үзе безнең разборны мәҗлес алып баручысы, юморист, пародист һәм үз әйтүенчә җырлаучы, шигырьләр язучы, көйләр тудыручы артист Әбри Хәбриевтан башлыйк әле. Аның инстаграмына карасаң, ниләр генә эшләми ул. Әле бер ара фатирына ремонт ясап йөрде. Аннан җәй башында 88-нче елгы Днепр мотоциклыннан квадроцикл ясыйм дип хәбәр иткән иде. Хәзерге вакытта Әбри атлы кулибин запчастьләр көтә икән. Ә ул арада эшсез торып булмый бит инде. Үзенең фирменный мунчасы беркесе миннек ясау серләре белән бүлеште ул. Сыңа калган дияргә ашыкмагыз. Петрау бәйрәменә кадәр өлгерәсез әле ди артист егетебез. Үзегез тыңлагыз әле менә. Себерке бәйбез. Себерке беткәне. Себерке кайдадыр себерке диләр, инде кайдадыр миллек диләр, кайдадыр пиннек диләр. Сезнең яктан ничек әйтәләр язырсыз? Кемдер әле әйтергә дә мөмкин ни дип? Эй, сыңа калдың бит инде себерке җыя торган вакыт бетте дип. Крашын дин кардәшләребезнең шундый матур әйткән сүзләре бар. Петрау үтте, җәй үтте диләр. Петрауга кадәр миллек җыеп калсаң, син бәхетле кеше диләр. Шуңа күрә әле 13-нче июль килеп җитмәгән, җыярга мөмкинлегебез бар. Ә менә без себеркеләрне, миллекләрне ничек итеп ясыйбыз соң? Милиса, яки Милиса, Милисадыр инде. Менә бер ике мытаган алабыз да. Яшәйтек араларына Милиса кыстырабыз. Аның исе, миллек арасына шундый свежий, әле картаймаган әрем кисәкләре дә салса, миллек прямо утергически дәртләндерә торган көч һәм энергия бирә торган әткәйләр. Миллекне сүтелмәс өчен менә шундый усул белән бәйлимен. Мен әйттіріп, бауыны бұрып қоясыз да, бір тапқыр әйләндіресіз, мен әмді плюсик барлыққа келе. Әм екінші тапқыр кетіргенінде, әбі бауыны асқы яқтан кіртесіз да, мен әшушында ебір барлыққа келе, үш-пүш мақ. Әм терешілі орнына кетіріп қоясыз да, мәтір әйттіріп, қалт, қыстығыз, бұл бір қаяда кетмей. Мен әсізге лайфхак, исләре. Қысқасы, эксперимент үшін жерлік бар, рәхәтләнеп, мұншалар керегіз жеңіл парлар білән. Есігізді қалдырдығыз ма? Қазір өзіндә жырлатайық енді. Бейдем керек, бөлемі бейдем атала. Кеттің әлі бірген әтқан сәуірінде бар, яқшылап бейдем керек. Кызлар, ә хәзер сезнең өчен супер-мега файдалы киңәшләр. Матур, шибәр, һәр вакыт төз гәүдәле, матур буйсынлы буласыгыз киләме?
Жүрші Ләйсән Гимаева кеңешләре белән генә бүлешеп калмыйча, секретный процедураларны ничек ясарга кирәклеген әле үзе дә эшләп күрсәтә. Менә мәсәлән, аның кызга каршысына утырып, биткә массаж ясауында физкультура белән ничек шөгыльләнергә кирәклеген дә видеосына карап, сез дә кабатлый аласыз. Ник сарыйсың? Син сырама үзен күреп бел. Жаныңа нишек күрә шул буллармы? Иркә кошык кояшын ызлыгы. Кем мин таңы мин син караган сайын бар дөньяга нурлар тарата. Аңламыйсың ай хатыны кыз. Кызлар, Ләйсән артыннан кабатларга өлгерә алмый калганнар булса, борчылмагыз. Әлеге барча видеолар да Ләйсәннең инстаграмында саклана. Сәхнә безгә үзендә шик хәзер. Кайчанда бер миңа да 85 яшем тулса, Озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса. Атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, Иртән азапланган шакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген Шәйгә манып эшкәндә, Яшлек җүләрлегем дөеп исемә төшергәндә. Күңелдә яшәү нуры, инде сүнәм дигәндә, Күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә. Бүген бәлки соңгы көн, дип йоклап киткәндә, Кайшанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-ні Сөйлисе килгән чираттагы җырчы Илназ Гарипов. Аның инстаграмын карап баручылар соңгы вакытта аның аккаунтында Сәйдә исемле кечкенә кыз белән төшерелгән видеоларның артып китүен сизгәндер. Ничек кенә уйнамый Илназ бала белән. Чәчәк тә җыялар, мультфильмнарда караялар. Кыскасы, баланың күңелен күреп торырга тырыша абыйсы. Йә, нинди киңәш бирә Илназ безгә дисезме? Бу юлы киңәшне җырчы түгел, мин бирәм. Менә бит ул шәп нянька, дуслар. Илназның бала белән булганда үзенең дә ничек сөенеп, куанып уйнавын гына карагыз әле. Это буба. Это кока-кока. Сайда, кит әле мине. Йок, үләм-үләм дип кул белән байтыр, айда. Ай, рәхмәт. Сиау. Сия-сия, тышкан була. Сиау, сиау. Это Даня. Они тулиш мне? Абы. Е, абы шо. Это
Күкәй. Кәпи. Конфет. Илназ, бала сиңа шул кадәр килешә. Ни кадәр кызның йөрәгенә ут салдың син. Ә хәзер синең җырлавыңны да тыңласалар. Әни мәңрәп, беләм хәлләреңне сызланасын. Нәр буйына тик борчылма, улым үсеп җитәр, бер биер, әле туйымда Бала теләкләр, кабулла диләр, әни яшәсен, теләдем. Хатын-кызлар өчен кирәкле актуаль тема ул нәрсә? Фикерләрегез төрле була ала әлбәттә. Әмма берегез дә каршы килмәячәк гүзәл затлар. Бизәнү турында рәхәтләнеп тыңлый алабыз. Косметиканы исә сәгатьләр буе сайлап йөрибез. Кайсын алсаң яхшырак була, ничек дөрес итеп сөртергә һәм күп кенә башка сорауларга җавапны моңлы җырчыбыз Гөлсирин Абдуллина видеосын карап белә аларсыз. Гөлсирин видеода күрсәткән борща косметиканың түгәл ничек аталуы аның инстаграмында шулык видеосында язылган. Җырчының файдалы киңәшләре өчен аңа лайк куйык та үзен тыңлыйк. Менә сезнең арагызда өч пишмак белән мантый, бәлешләрдән кала бургерлар яратучылар бармы? Ә менә ул бургерларны үзегез өйдә әзерләп караганыгыз бармы? Җырчы Ришат Тыхватуллин сезләренә караганда, ул сочный, мощный итеп бургерлар ясарга өйрәнгән. Макдональдс һәм башка шундый тиз туклану ресторанларындагы бургерларын читтә торырлык итеп, менә дигән итеп үзеннекен ясау өчен җырчы киңәшләре белән дә белешә.
аларны ишетеп, атып калдыгыз мәле. Хәйле сәгатьтә, дуслар. Менә барыбызда битендә шушы арада гел идә утырабыз. Аның яхшы яклары да бар, чөнки менә без идә үзебезнең гаиләбез белән, балаларыбыз белән, туганнарыбыз белән күбрәк идә утырабыз. Һәм инде кул җитмәгән эшләрне эшләргә вакыт килеп чыга. Без сезнең белән бүген бургер әзерлибез, һәм мин сезгә аның нишкәлекләрен күрсәтермен. Беренче безгә кирәк соус барбекю, шулай ук сырный соус. Һәм инде сыр, плавленный сыр пластинкаларда. Шулай ук нык тузланмаган тузлы кыяр, һәм кыздырылган суган, эре помидорны. Менә без сезнең белән бу ингредиентлар белән таныштык. Ә инде бургерның иң төп ингредиенты, минем уйлавымча, ит. Бу инде безнең говяжий ит дип әйтик. Фаршына сочный итеп, мощный итеп ясар өчен безгә кирәк була, значит, ак ипи ярты буханка, һәм инде бер бутылка сөт. Ни өчен? Хәзер мин сезгә аңлатам. Каты кырыйларын кисеп алабыз. Ипинең кырыйларын катысы кисеп алды. Хәзер инде без аны кошларга ризык әзерләгән күк ваклыйбыз. Менә шушылай итеп. Васладык, ипене менә шулай итеп, 1 кг иткә 300 грамм сөт. Һәм шулай ук төрле кешенең төрлечә приправа салырга ярата, кемдер острырак ярата, кемдер киресенчә, шуңа күрә мысыр инде без кем ничек ярата, шулай зрак борыч булды. Дуслар, һәм инде менә приправаларда соң без бөтен шушы табала җыелган ингредиентларны җиңел генә әйтеп массаж ясыйбыз. Шулай пычак белән кисеп чыгарабыз. Безнең ярты килограмм фарштан где-то 5 котлета чыгачак. Һәм инде без үз күзебезгә инде аны бүлгәләп чыгабыз. Менә шушылай итеп фарш кисәген алабыз. Аны түгәрәклибез. Һәм инде менә шушы безнең йомры котлеттан без аны изеп, безгә кирәкле формага китерәбез. Хәзер инде без аны алдан ук әзерләнеп куйган табага кыздырырга куябыз. Табаны 2 минут кыздырабыз, һәм инде котлетны тоже 2 минут кыздырырга куябыз. Дуслар, менә хәзер котлет жарится иткән вакытта без сезнең белән барбекю соусын булкага сылыйбыз. Где-то 1-2 калак әйбәт кенә кирип итә инде менә бер ягына. Шуңа күрә курыкмагыз. Салат яфраклары да кирәк була, чөнки мин аны алып кайту белән дә холодильникка тыгып куйганмын. Һәм инде менә без аны холодильниктан чыгарып, жуып инде менә бер яфрагын менә шушында куябыз өстенә. Һәм инде котлет безнең әзер, һәм без аны өстенә куябыз. Без өстенә куябыз бер сыр. Ул эссе килеш өстендә җибеп, эреп төшергә тиеш. Шуңа күрә котлет обязательно суытмыйча сразу өстенә сырны куярга кирәк. Дуслар, менә безнең күреп торучы сыр эреде өстендә. Һәм без аның өстенә куябыз бер помидор кисәген. Һәм инде өстенә 5, ну, инде тозлы кыяр инде сездә. Может, сезнең берәү генә сыяр, может, унау сыяр. Монда минем бишевцы я. Сынды безнең кыздырылган суган, әйтүемчә инде без аны хәзер өстенә менә тузлы кыяр өстеннән салабыз. Хәзер без сезнең белән, дуслар, гранатовый соусны без аны ягабыз булканың икенче ягына. Безнең бургер әзер. Хәзер без аны тишнәп карыйбыз. Ну, монда еще можно чук-чук флагочек куярга, мен аны куеп тормыйм инде. Хопс. Ир-егетләр пешерүен карап тору үзе бер ләззәт минемчә. Ә алар әле гел шулай пешереп ашатып та торсалар. Эх, күңел сусавын басу өчен җырлар әйтәм. Thank you.
бит сиңа гелемә. Яны кайым өмүргә. Булса иде без бергә. Назлы кисләр күңелдә. Кавышырбыз күрмәнә. Һәр беребез дә бу тормышта бәхетле булырга тели. Әнәрсә соң ул бәхет? Чираттагы җырчыбыз фикеренчә, бәхет ул нәкъ менә хәзерге вакытта булганнарны күрә һәм тоя белү. Мәсәлән, рәттән эш тапкыр төшкерү, күптән көтелгән хәбәрне ишетү, будильник шалтыраганчы 2 сәгать алдан уянып, күпме вакытың булуын аңлау, газиз балаңны кошу, яратам сине дигән сүзләрне ишетү. Дөрес бит, бәхет һәр мизгелдә, һәр җирдә дигәне тоягына белергә кирәк. Җырчыбыз Эльвина да менә шундый фикердә. Үз хис кичерешләре, бәхет серләре белән сезнең белән дә бүлешә ул. Булары инде психология өлкәсеннән киңәшләр. Ялгышлардан торган язмышына Түзәйрәк, түз мин эшләсен соң Ул бин белә, үзенең бер яшләсен Төз көннәрем шартыла бүзелгәндә Йөрәк дәшә миңа Иң шәп киңәшләр бирүче артистлар рейтингына эләккән чираттагы җырчыбыз Инстаграмы тоташтан киңәшләрдән тора. Әле ул ир-атларга өйдә хатын-кызның күңеленә хуш килү өчен ниләр эшләргә кирәклеген өйрәтә. Әле TikTok өчен кызы белән биеп күрсәтеп видеолар яздыра. Әле балаларны татар теле серләренә төшендерә. Ә сүзен алып баручы юморист, пародист, җырчы, шоумен Данир Сабиров турында. Киңәшен тыңлап карыйк әле. Менә балалар, татар телендә әйтәсем килә, бер хәреф бөтен мәгънәне үзгәртергә мөмкин. Мәсәлән, рәхим итегез. Ничек булар үше? Пожалуйста. Молодцы. Укыгыз әле.
Күрдегезме? Тәрҗемәдә булганда Валинок Рахимы була. Рахим исемле егетнең итеге. Безнең диван. Диван. Дөрес, молодцы. Бер хәреф өсти мин. Безнең дивана. Әйе. Тәрҗемәсе нәрсә була инде? Наш папа. В смысле наш папа? Ну, когда папа возвращается не вовремя, мама говорит: уф, хоя безнен дивана. Так, балалар, шуның белән дәрес тамам. Әнисе? Әнисе? Кадерле ир-атларыбыз, Данирның әле махсус сезнең өчен генә яздырган киңәше видеосы бар. Сез аны табып карап карагыз әлегәме? Ә без әлегә Данирның чираттагы чыгышына сокланыйк. Син кояшым, син айым, син минем йөрәк майым. Яшәр өчен илһам ала мин синнән җаным кайым. Син яңгырым, син карым, син бердән берем парым. Син булмасаң белмәс идем сөю мәхәббәт барын. Син яңгырым, син карым, син бердән берем парым. Син булмасаң белмәс идем сөю мәхәббәт барын. Өйдә тәртип булганын кем дә ярата шулай бит. Бар дәрәтләп җыелган булса, пөхтә итеп төрелсә, шул ук вакытта кирәк әйберсе гел уңайлы һәм кул астында булсын дисәгез, чираттагы киңәшне белми калырга тиеш түгелсез. Танылган җирчебез Гүзәл Уразова көнкүрештә гел кирәкле гадәти полиэтилен пакетларны уңайлы итеп, җайлы гына төрергә өйрәтә. Ә сез һаман бар пакетларны да бер кап эченә тутырып саклыйсызмы? Хәерле көн, хөрмәтле дуслар! Без инде ничә көн менә идә утырабыз, Аллага шөкер, идә эшләргә вакыт та табылды, кирәк яракларны урнаштырабыз, нәрсә дөрес ятмый шуларны урынына китерәбез дигән кебек. Шуңа күрә мин сезгә күптән бер лайфхак төшерәсем килгән иде. Менә бүген инде вакыт туры килде, шуңа ошо капшыклар өйлегә атканны бер тапмада күренде дә, мен әйтәм, күрсәтим әле, мин ничек шушы капшыкларны җайлаштырып, кичкенә генә әйтеп, бүтән җиргә сыйрылып итеп ничек мин аны эшлим. Менә ул һәрвакыт шулай ятмасын өчен мин гадәттә менә капчыкны шулай итәм. Башта башлыйм бу ягыннан. Шулай итеп киләм дә шулай биреккә буяш. Башта болай кыстырам. Соңрак өч почмак итеп кыстырам. Шушы өч почмакны әкрен генә аска таба өч почмак киенә төрәм. Һәм иң соңгы калган өлеше, инде менә сез күрәсез, монда өлеше кала, менә шушында калган өлешен урнаштырып куям. Һәм менә шундый кечкенә генә өч почмаклар килеп чыга капчыктан. Бу инде җайлы гына, берәр кечкенә генә тартма алсагыз, тартмага да сыйдырып була. Булды. Сез күрәсез, күпме капчыктан шундый кечкенә генә урын алды ул минем. Сау-исән булыйк барыбызда. Бу авыр вакытны бергә шулай үткәрик, бергә кичерик. Бөтен кагыйдәләрне үтәргә дип сезне чакырам. Бүгенге көндә дөньяда барган шушы вирус белән бергә көрәшик. Сау-сәләмәт булыйк һәм инде барыгызга да исәнлек, саулык телим. Гүзәлнең киңәшен ишеттек, күрдек. Алдагы бер ничә мизгел хәзер аның иркендә.
табарын тапмай, талларға ұя қырмай. Мәхәбәт ұлы қабынырға, рұқсат әсірап тұрмай. Җәй вакыты бакча эшләре гөрләгән чак. Шу бутау бәрәңге төбенә ию, яшелчә үстерү, курт кушлардан агылау. Менә соңгысы турында сөйләгәндә, зарарлы бөҗәкләрдән нәтиҗәле котылу чарасын Рәсим Фасыхов яхшы белә булып чыкты. Игътибарлы булыгыз, киңәше юморга төрелеп бирелә, әмма ул чыннан да нәтиҗәле ди халык киңәшләре. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бисмиллахи рахмани рахим. Улюбит син вируслар, бактериялар, йод белән обрабатывать и табыз. Дуслар, зинхар видеоны дөрес аңлагыз. Монда һич кенә дә диннәрдән көлү юк. Кешенең үзәк бәгыренә үткән курткычлардан арынуның чираттагы ысылында шаяру гына иде. Рәсим, татар чарт сәхнәсе синеке хәзер. Артистлардан киңәшләр темасына багышланган чартыбызда урын алган тагын бер шибәр мөләйим җырчыбыз Гүзәлә Миңханова. Үзенең зәвыклы матур итеп киенүе белән ул күпләрне сокландыра. Үз инстаграмында ул гүзәл затларга яулыкны матур, оригиналь, шул ук вакытта һәр вакыт уңайлы итеп бәйләүнең күп төрле вариантларын күрсәтеп, видеода яздырган. Менә бу видеоны да кызлар үз аккаунтыгызда саклап куярга онытмагыз. Сезнең нишектер, әмма минем бу видеода гүзәлемнең һәр хәрәкәтен, аның ничек гади һәм оста итеп яулык бәйләү серләрен кабат-кабат карыйсы килә. Ә сезнең, мөгаен, гүзәлем белән Салават Миңханов-ларның яңа иҗат җимешләрен күрәсегез киләдер. Рәхим итегез. Рольләрне башкаралар.
Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гарса, Жозе Мак, Луис Альбер, Габриэл Андрес, Салвадио Минханес, Гузелимио, Тропикан Хэм, Тропикан Кусирио. Белесіңі, өзің есін әрің сенің, күңеліме ұйып язылған. Үзліп сүйәрішін, жаным дейәрішін, яры әлі жерді сен бұлған. Яндырап, ала жүрекне, ұтлама, әлі қарашын. Ғашық мейді, вәгдәләшік мәлі жанашым. Жаным, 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 жанашым. Яндырып, ала ерекне, ұтлама, әлі қарашым. Сенде ғашық, ғашық мейді, вәгдәләшік мәлі жанашым. Жаным, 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 жанашым. Дуслар, бу йылы татар чартта без җырчыларның социаль челтәрләрдә кызыклы да, файдалы да киңәшләрен биреп яздырган язмалары белән таныштырдык. Әлбәттә, араларында уен көтүлләре дә, көн күрештә чынлап та файдалы булырлык, истә тотырга кирәклеләре дә бар. Гомумән, тапшыруыбыз сезнең күңелгә хуш килгәндер дип ышанып калабыз һәм сездән фикерләр, комментарийлар көтеп калабыз. Сезнең белән мин, Гүзәл Зиядинова идем. Кабат очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.